Сәлем дуслар, һәм беренче чиратта гашыйкларны сәламлыйсым килә. Февраль аеның иң матур, иң романтик бәйрәмнәренең берсе якынлаша. 14 февраль мәхәббәт көне. Көнбатыштан килеп кергән бу бәйрәмне кемнәрдер бик теләп кабул итте, кемнәрдер өнә бетерми. Эстрада җырчыларының бу көнгә мөнәсәбәте нинди икән? Хәзер белербез. Хит-парадның 15-нче урынына килеп кергән Ләйсән Гимаева өчен гашыйклар көне һәм хәтта аннан соң килгән 23 февральдә зур мәгънәгә ия түгел, чөнки алар гаиләсендә мөһимрәк бәйрәм бар. 20 февраль Ләйсәннең тормыш иптәше коллегам Булат Бәйрәмовның туган көне. Иң кадерле кешемә бүләкләремне шушы көнгә әзерлим ди җырчы. Ләйсән бу ел безнең өчен дә бүләк әзерләгән музыкаль койма хит-парадында премьера, бердән-бер җырына төшерелгән өр-яңа клип. Яратам мин күзләреңнең карашын, гомер буе кара миңа шулай. Телефоннан җавап биргән тавышың, бөтен җирдән матуррак бугай. Сине миңа биргән Ходай. Сине минем көнем төнем, бу сөюнем бөеклеген сүзләр җитмәсә әгәр аңлатсам. Нигә димә сорау бирмә, белә бары күңелгә син булганга сине яратам. Белә бары күңелгә нигә димә сорау бирмә, син булганың өчен яратам. Яратам мин сине каршы алырга, урам буйлап янәшә барырга. Кочагыңа кереп эреп калырга, иртән синең янда уянырга. Жылы синең янда гына. Сине минем көнем төнем, бу сөюнем бөеклеген сүзләр җитмәсә әгәр аңлатсам. Нигә димә сорау бирмә, белә бары күңелгә син булганга сине яратам. Белә бары күңелгә нигә димә сорау бирмә, син булганың өчен яратам. Яратам мин бергә шәйләп алырга, бер үк җырны тыңлап юанырга. Көнләшсәм дә сиздермичә калырга, синең янда башым югалтырга. Син дә мине яратканнан. Сине минем көнем төнем, бу сөюнем бөеклеген сүзләр җитмәсә әгәр аңлатсам. Нигә димә сорау бирмә, белә бары күңелгә син булганга сине яратам. Сине минем көнем төнем, бу сөюнем бөеклеген сүзләр җитмәсә әгәр аңлатсам. Нигә димә сорау бирмә, белә бары күңелгә син булганга сине яратам. Белә бары күңелгә нигә димә сорау бирмә, син булганың өчен яратам. Игътибар, 16 февраль кичке сәгать 5-тә Уникс концертлар залында көлке терапия киләчәккә кайту дип исемләнгән шаян тамаша тәкъдим итә. Эстрадабызның юмор осталары Раил Садриев, Рәшит Шамкай, Равил Шәрәфи, Аманулла, Рәвешләр, Алсыф Аракшина һәм яраткан җырчыларыбыз Мөнир Рахмаев, Иркә, Фирдус Тимаев, Юсия Бәдретдинова, Ленар Сәйфиев, Илмира Нәгыймова һәм Зөләйлә кызлары һәр көннең кәефен 100%-ка күтәрер. Инде хит-парадның чираттагы яңалыгына күз салыйк. 14-нче урын. Рөхсәт фәлән сорап тормай, кердең дә йөрәгемә, насыю суларын сиптең күңелем гөлләренә. Чәчәккә дип бөреләнгәч, каясың син югалдың, син булмагач аларга су, кем сибәр дип
Барлык иҗатын мәхәббәт темасына багышлаган Ландыш Нигъмаҗанова яратам сүзен кайберәүләр кебек елга бер түгел, йөзләгән, хәтта меңләгән тапкыр кабатлый. Һәрхәлдә аның җырларында бу сүз җыр сайын яңгырый дисәм дә ялгыш булмас. Ландыш бу атнада 13нче урында. Яратулар булмый вакытлыча, шын мәхәббәт була бер генә. Синең хисләр булган вакытлыча, онта алмыйм сине мин генә. Шиталларга очты сөю кышым, үз оясын ташлап никләргә. Син минеке түгел инде хәзер, синнән башка белмим нишләргә. Шиталларга очты сөю кышым, үз оясын ташлап никләргә. Син минеке түгел инде хәзер, синнән башка белмим нишләргә. Күңелдә булган хисләрне тыйып торырга кирәкми. Сөясең икән, яшереп торасы юк. Аерым бер бәйрәмендә көтәсе түгел ди җырчы Зәйнәп Фәрхетдинова. Аңлаугыча Зөфәр Зәйнәп гаиләсе гашыйклар көненә әллә ни зур әһәмият бирми. Хәер, балалар бу көнне дулкынланып көтеп ала. Менә алар өчен бу чыннан да бәйрәм ди эстрадабыз йолдызы. Күптән көтә идем сине күптән, күп елларга инде уралып, күңелемнең чәчкә аткан язы, җәйләрендә син бит булмадың. Алтын күзләр җиткәч, үз юлыңнан әллә булмадың. Төннәр буе йоклый алмаганда, яннарымда син бит булмадың. Нигә килдең алтын күзләр җиткәч, үз юлыңнан әллә булмадың. Эльвира Хамматова гадәттә гашыйклар көненең сөекле кешесе, тормыш иптәше белән икәүдән-икәү романтик кичке аш оештырып үткәрергә ярата икән. Тик быел алар бу традицияне үзгәртергә булганнар. Концертлар булмаса, студент чакларны искә алып дискотекага барып кайтырга исәп ди җырчы. Эльвираны шул исәптән барлык гашыйк һәм әлегә үз ярын очратмаган яшьләрне без 13 Казанның Арена төнге клубына чакырабыз. Изге Вәли дискотекасы бу юлы ак төсләргә бай булыр. Ап-ак дискотекага сез дә килегез. Сәгатьтәге туктаса да вакыты туктап тормай. Сәгатьләрне дөрестлисең язмышыңны алай булмай. Сәгатьтәге туктаса да вакыты туктап тормай. Сәгатьләрне дөрестлисең язмышны алай булмай. Тиеннәре бар бер кала, üzülгән җепне ялгап яшә.
Yanlışlarını düzeltesin hatana bulmayı akılla Başkalarını aldasan da özüngeni bulmayı alıda Diyinleri var bir kola Üzülgen cübni yoluğa yaşaganı da yaşayıverlik Bir-birimizni saklap Diyinleri var bir kola Üzülgen cübni yoluğa yaşaganı da yaşayıverlik Bir-birimizni Ике бала тисе Илдар Әхмәтовка сөекле тормыш иптәшенә яратам дип әйтү өчен махсус бәйрәмнәр кирәк түгел. Шулай да 14 февраль Әхмәтовлар гаиләсе өчен бер-берсенә карата булган ялкынлы хисләрне белдерү өчен менә дигән сәбәп икән. Бүләкләр алышып тормыйбыз, чөнки минем өчен ул, аның өчен мин дөньядагы иң зур бүләк дип белдерде Илдар. Yazlar белән мин кайтырмын диде, язлар көтә. Хәзер күңелем язны эзләп, урамнарга чыктым, кышкы бураннарга күмелдем. Ак бураннарга уралып, язларны көтеп торам. Язлар килергә уйламый, дулый буран. Ак бураннарга уралып, язларны көтеп торам. Язлар килергә уйламый, дулый буран. Очрашуны, безнең очрашуны кичектерә. Кебек бураннар көтә-көтә, түземлегем бетте, көткәннәрнең хәлен кем аңлар. Ак бураннарга уралып, язларны көтеп торам. Язлар килергә уйламый, дулый буран. Ак бураннарга уралып, язларны көтеп торам. Язлар килергә уйламый, дулый буран. Чын мәхәббәтне сүзләр түгел, эш гамәлләр күрсәтә. Җырчы Рафина Гыйниуллина әнә шундый фикердән. Шуңа да яратам сүзен ул кадерен тәмам бетермәс өчен бик сирәк әйтә икән. Гашыйклар көненә дә ул битараф. Аның каравы һәр җыры да диярлек сөю, ярату турында. Менә бу атнада да Рафинаның Фәрит Фәзрахманов белән башкарган җыры мәхәббәт хакында булыр. Карлыгачлар сөенәдер, очырганда балаларын. Белмим нигә әрни бүген, балчык яккан яраларым. Көтәм сине кышын, көтәм якын дустым. Мине ташлап киткәч, таш кыяны кыштым. Көтәм сине кышын, көтәм якын дустым. Мине ташлап киткәч, таш кыяны кыштым. Карап торам язлар сайын, карлыгачлы ояларга. Сагышларым уелгандыр, ялгыз яшәр кыяларга. Көтмә мине башка, көтмә алсу таңда. Ияләшмәм булыга, мин ирекле аңла. Көтмә мине башка, көтмә алсу таңда. Ияләшмәм булыга, мин ирекле аңла.
Шулай макет парады буенча югары үрмәләвебезне дәвам итик. 8нче урында Айгөл Рәхимова. Җырчы кызыбыз әлегә ялгызлар рәтендә. Сөйгән ярын очратмагач бәйрәм көне тәбрикләү сүзләрендә ул якын дусларына гына әйтәчәк. Иң мөһиме бүгенге ялгызлыгы вакытлыча гына булсын иде. Ялгыз калу яман дип Айгөл юкка гына җырламыйдыр бит. Güllerime sularımı sıktım, şeşek atarlar indi. Nişek tüzümsün sağınılarga, küllerge kalam indi. Al yaran gül yaran, yalgız kalı hayyaman. Al yaranlar kıbık min, sağış utunda yanam. Al yaran gül yaran, yalgız kalı hayyaman. Al yaranlar kıbık min, sağış utunda yanam. Yaran güllerim kıbık yanıp killebit sögülesin. Sinene başka yalgızım kalıp kilmiş ul köyün esin. Al yaran gül yaran, yalgız kalı hayyaman. Al yaranlar kıbık min, sağış utunda yanam. Al yaran gül yaran, yalgız kalı hayyaman. Al yaranlar kıbık min, sağış utunda yanam. Al yaranlar kıbık min, sağış utunda yanam. Al yaranlar kıbık min, sağış utunda yanam. Әлегенә Казанда сольный концертын куйган Әлфинә Әсхәмова 15 февраль көнне Чаллы халкын Сара Садыкова исемендәге концертлар залына чакырып кала. Эстрадабызның башка җырчыларында якын һәм ерак сәфәрләр көтә. Әйтик, 24 февраль көнне Ульян шәһәренең губернаторский мәдәният сараенда Раяз Фасыйхов, Иркә, Эльмира Сулейманова, Альбина Панаева, Мөнир Рахмаев, Ришат Фазлы Әхмәтов, Индива, Ринат Рахматуллин, Ленар Сәйфиев, Эльмира Нәгыймова һәм Гөлназ Сираева катнашындагы зур концерт көтә. 28 февраль көнне исә Уфаның Яшьләр сараенда татарча солянка булачак. Шулай итеп, бу айның афишасы белән кыскача гына танышып чыкты. Инде сүзне Айрат Сафин һәм диджей Радикка бирик. Мәшәккате гел шатлыклы булсын иде һәркемнең. Котмасы кайгы ишеген, бер кайчанда бер кемнең. Һәр агачның үз җимеше, кәргәннең үз чәчәге, һәркемнең үз язмышы. Үткәне киләчәге, һәр агачның үз җимеше, һәркемнең үз чәчәге, һәркемнең үз язмышы. Үткәне киләчәге. Агачларның җимешләре булсын һәр чактан ләләр. Гөл чәчәкләренә карап соклансыннар кешеләр. Һәр агачның үз җимеше бергә җырлый. Һәр агачның үз җимеше, һәркемнең үз чәчәге, һәркемнең үз язмышы. Үткәне киләчәге, һәр агачның үз җимеше, һәркемнең үз чәчәге, һәркемнең үз язмышы. Үткәне киләчәге. Һәр гөлнең, һәр җирнең, һәркемнең үз язмышы. Какмасын кайгы ишеген, дә беркемнең. Агачларның җимешләре булсын һәр чактан ләләр. Гөл чәчәкләренә карап соклансыннар кешеләр.
Җырчыларыбызның көн батыштан килгән бәйрәмгә мөнәсәбәтләре төрлечә. Мәсәлән, җырчы Иркә безнең һәр көнебез 14 февральне хәтерләтә. Буш вакыт булдымы, аны бергәләп кайдыр барып, күңелле итеп уздырырга тырышабыз дип җавап бирде. Яшь гаиләдә мәхәббәт сүзләренең еш яңгыравы да гаҗәп түгел. Еллар узгач та хисләребез шулай ук ташып торырмы, белмим. Бу хакта 40 елдан соң сорарсың диде ул. Бу атнада мәхәббәт утында янучы җырчыбыз 6-нчы урында. Күңел ялай, кыйгак килеп, киеп казылар ұшып киткәндә, яфрак булып бергә узган көннәр, хәтер юлларына төшкәндә, кичер başım iyip, ötkenlerge hatlar yazamam. Sinde sıyıp, kişirirsin deyip, aşıraşını kütüp kalamam. Sensiz yaşayım, seni güne oylar, hislerimini beylep tüyünler, canım yalay, senden gafu sırrı, hayır sırrı, güye tülümlep, kişiler başım iyip, ötkenlerge hatlar yazamam. Sinde sıyıp, kişirirsin deyip, aşıraşını kütüp kalamam. Ket paradның бишлегене инди ашып җибәрә. Әлегә үзенең сөйгән ярын очратмаган җырчы кызыбыз февральнең 14-ләрендә ел саен бер төш күрә икән. Имеш, аның каршына бердән-бере булачак тормыш иптәше килеп баса. Тик күпме генә тырышса да, бу серле егетне ул аерым ачып күрә алмый икән. Мин үземнең тиң ярымны көтәм. Аның да мине шулай ук эзләвен күңелем белән тоям ди җырчы. Бәлки гел булып, хуш исле гел булып үсәрмен мин. Бәхеткә төреп җылы сулар сибеп үстәр мине. Күбәләк булып, кулларыңа кунып уйнармын мин. Син генә җәһәр миңа тимә, канатларың каерыла кинә. Сөю җепләре хыялым өтемә үргән. Серләремне беләп тылсымлы ишмәк. Яныма килеп, аңа күз яшьләремне түгәм. Җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр. Бәлки төн булып, караңгы төн булып, җиргә төшәрмен мин. Сагышыңа юрап, очрашуга юрап тыңланны. Кара тел булып, иңнәриңә кунып, кабат елармын мин. Син генә миңа катырма, таралырмын, югалырмын кинәт. Гашыйклар көненә караганда өйләнешкән көнебез безнең өчен күпкә мөһимрәк. Шуңа да 14 февраль безнең өчен гап-гади бер көн дип сүз башлады Раяз Фасыйхов. Гаилә җанлы җырчы егетебез сөйклесе Люция белән туй көнен ел саен бәйрәм итә. Күңелле хатирәләрен яңартып, бер-берсенә булган кайнар хисләрне 1001 тапкыр кабат-кабат нәкъ менә шушы көнне әйтә икән.
Yazmış şiirlerine seni yerip Gidip bardım bırılıp karamay Untulmaslık bolup duyulsam da Vakit iken barısında valı Kızlar şeyler öttü sensiz gene Indi kışlar yazlar gelirler Vakit dava iken ötkenlerge Başka yarga tartıla gönüller Kızlar şeyler öttü sensiz gene Indi kışlar yazlar gelirler Vakit dava iken ötkenlerge Başka yarga tartıla gönüller Yazmışlarını düzeltirge ağır Ötkenler geri qaytmıylar Dünya bit ol mengi harekette Sularda bir geri almaylar Kızlar şeyler öttü sensiz gene Indi kışlar yazlar gelirler Vakit dava iken ötkenlerge Başka yarga tartıla gönüller Kızlar şeyler öttü sensiz gene Indi kışlar yazlar gelirler Vakit dava iken ötkenlerge Başka yarga tartıla gönüller Мәктәптә укыган чакта ук Фирдус Тимаев кызлардан хайран гына мәхәббәт хатлары ала торган булган. Аноним хатлар әлбәттә инде гашыйклар көнендә аеруча күп килгән. Кайсы язды икән дип атналар буе баш вата идем. Йөрәк дөп-дөп тибә. Күңелле чаклар иде дип искә ала Фирдус Тимаев. Бу елгы бәйрәмне ул башта сәхнәдә концерт беткәч очрашып йөри торган кызы һәм иҗатташ дуслары белән каршыларга җыйнап. Белгәнегезчә, Фирдусның иң популяр җырларының берсе дә дусларына багышланган. Alın disen allar var, ezin disen giller var. Avarlıklı jinger şunu yarı yeni dostlar var. Allar gördüm almadım, giller gördüm üzmedim. Ağımı sulaydım uzdu uzganımda sizmedim. Allar gördüm almadım, giller gördüm üzmedim. Ağımı sulaydım uzdu uzganımda sizmedim. Ağımı sulaydım uzdu uzganımda sizmedim. Şatlığı sirek bile Kingeş birer dostlar mina yeşermek iş bile Allar gördüm almadım Güller gördüm izmedim Ağım suday gümür uzdu uzganında sizmedim Allar gördüm almadım Güller gördüm izmedim Ağım suday gümür uzdu uzganında sizmedim Ağım suday gümür uzdu uzganında sizmedim Yazmış mine yandırdı da bızlar itip tundırdı Bir esin biri bitirgeç yalgız başımı kaldırdı Allar gördüm almadım, güller gördüm izmedim Ağımı suday gümür uzdu uzganında sizmedim Allar gördüm almadım, güller gördüm izmedim Ağımı suday gümür uzdu uzganında sizmedim Ağımı suday gümür uzdu uzganında sizmedim Башкалар гашыйклар көнен дип канатланып йөргәндә, җырчы Ришат Фазлыахмәтов бөтенләй башка бер бәйрәмгә әзерләнә. 15 февраль көнне Ришатның туган көне. Ришат, туган көнең котлы булсын, сиңа иҗади уңышлар һәм саф мәхәббәт телибез. Tağın keledi yazılar Meni sun kimin azılar Moң sulanıp gitken şadımda Yürekni şek tüzer Ol bitimi tüzer Sen koytmasan irkem yanıma Yürekni şek tüzer Ol bitimi tüzer Sen koytmasan irkem yanıma
tek kazılar Күптә түгел азылар Жыл якталар кышларлар Тагын китеп казылар Күптә түгел азылар Жыл якталар кышларлар Күз яшенә манып Хатыларымны алып Сәлем әйтек эши кышкайлар Күз яшенә манып Хатыларымны алып Сәлем әйтек эши кышкайлар Qayşı yanıma Ara yakın tügel Seni küte küngel Qayşırken qayşı yanıma Bu атнада музыкаль койма хит парадының лидеры Эльмира Нагыймова. Гашыклар көнен ул яратканы Руслан Кермудинов белән бик теләп каршы ала икән. Быел романтик кичке ашыбыз ресторанда узачак. Мин инде Русланга бүләк тә алып куйдым дип уртаклашты ул. Җырчы кызның 15-лекнең беренче урынына менеп җитүе минемчә гашыкларның икесенә дә зур бүләк булачак. Сине күргән көннән күңелемдә рәхмәт яши бөтен дөньяга ялыктырмый озын кара төннәр сызлап туган һәрбер көн яңа Энҗе кара бер теге булыр идем иреннәргә синең кулларга чәчәкләрнең хуш исләрен җыйган һава булыр идем суларга Энҗе кара бер теге булыр идем иреннәргә синең кулларга чәчәкләрнең хуш исләрен җыйган һава булыр идем суларга Битләреңнән сыйпап үткән җилгә кызгамын әй җил булырга Адашканда якты йолдыз булып юл күрсәтеп янып торырга Энҗе кара бер теге булыр идем иреннәргә синең кулларга чәчәкләрнең хуш исләрен җыйган һава булыр идем суларга Гашыклар көнен каршы алыргамы, юкмы, моны әлбәттә һәркем үзе хәл итә. Ничек кенә булмасын, мин Айсыл Лерон сезнең һәммәгезгә дә озын гомерле, җаваплы мәхәббәт телим. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.